Ни өчен Оренбург мөселман диния нәзарәте Уфа шәһәрендә урнашкан? Оешма сәяси көчкә ия булганмы? Халык саны исәпкә алуга багышланган тапшырулар сериясе дәвам итә. Эфирда Таяны нуктасы тапшыруы, студиядә Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, һәм шул төп сораудан башлыйк әле безнең тапшыруны да. Безнең белән турыдан-туры элемтәдә әле Уфадан Альфред әфәнде булачак. Аңа сүзне соңрак бирербез. Наил әфәнде, беренче сорау сезгә. Менә ни өчен Оренбург мөселман диния нәзарәте чыннан да Уфа шәһәрендә урнашкан икән? Монда нәрсә дип әйтергә була. Беренчедән, ул диния нәзарәте бит инде ул уйланып чыгарылган оешма һәм аның нигезендә патшаның фәрманы булган. Чөнки бу оешма күбрәк тышкы сәясәте белән бәйләнгән булган. Һәм дә икенче ягы бар инде, аның эчке сәясәте мөселманнарны беразна тынычландырыр өчен һәм дә патшалык бит инде ул патша заманында тышкы сәясәт ул күбрәк тышкы территориаль мөнәсәбәтләр белән бик бәйле. Һәм дә ул вакытта Екатерина заманында сугыш Кырым белән барган һәм Төркия белән. Шуңа күрә менә бу факторлар инде алар нигезендә булганнар да һәм шул сәясәт белән бәйле менә бу оешма оешкан. Сәяси факторларга аерым әле без тукталырбыз. Юсуф әфәндегә сүз бирик. Менә шуннан да тышкы факторлар һәм ичке факторлар дип әйттеләр. Менә тәфсилләбрәк сөйләп китсәк, нинди факторларга бәйле булган бу? Мин инде беренче сорауга җавап бирмәкче булам әле. Менә диния нәзарәте оешкан мәлне Россиядә чираттагы административ реформа була, һәм инде оешкан була Уфа наместничествосы. Анда инде шул Оренбург һәм Уфа өлкәләргә кергән була. Инде 1796 елда Оренбург губернасы оешкач һәм административ үзәк Оренбургка күчкәч, бу диния нәзарәтен шулай ук башка оешмалар белән күчерәләр Оренбургка. Шушы вакытта Кырымны бит инде Россия кушканнан соң анда да руханиларны күзәтү астына алырга кирәк була. Һәм шушы 1796 елда укачага Таврия дини идарәсен төзергә. Шул елны Екатерина үлеп китә, башка сәбәп белән шунда ул оешмый кала. Хәзер бит инде указ бар, ул тормышка ашмый гына. Чиновниклар уйлыйлар, ике диния нәзарәте бар. Берсеннән берсен аерырга кирәк, чөнки диния нәзарәтен оештырганда указда язылган була духовное собрание Магометанского закона дип кенә. Менә шушы икене аерыр өчен тегесен Таврийский, Оренбургский Таврийское Магометанское духовное правление дип башлыйлар соңрак. Бусын инде Оренбургское Магометанское духовное собрание дип, чөнки шушы әйберне аерымлаганда аның урнашкан урыны Оренбург була. Һәм чыганакларда моны шулай ук Россиянең беренче рәсми дини оешмасы дип билгеләгәннәр. Айрат әфәнде, шуннан да шулаймы бу? Шуннан чыгып барлыкка киләйин. Монда тышкы факторлар турында әйткәннәр иде. Исегезгә төшерәм, 18 гасырда Россия империясы Осман империясы белән яисә Төркия султанаты белән берничә сугышка керә. Башта Петр заманында бәләкәй генә сугыш булып ала, пруд походы диләр аны. Икенче сугыш Анна Иоанновна чорында 1735-39 елларны. Өченче сугыш Екатерина икенче чорында 1769-1774. Нәрсәсе кызык, менә ике зур сугыш вакытында Анна Иоанновна һәм Екатерина чорындагы беренче сугышта Төркия белән сугыш барганда безнең төбәктә бик зур восстаниелар үтә. Башта башкортлар баш күтәрәләр, анда әлбәттә монда сугыш кына тәэсир итмәгән инде, анда бүтән факторлар да булган. Беренче Анна Иоанновна чорында. Икенчесе инде монда күренеп тора, Пугачев фитнәсе башлана, анда татарлар, мөселманнар бик каты кушылып,
шул патша хөкүмәтенә каршы чыгалар. Һәм беренче теләк, беренче сорау безнең бабайлар өчен әлбәттә дин сорауы. Тагын 1740 елларны онытмыйк, анда тагын чукындыру процессы була. Һәм Екатерина 1767 елны әзрәк халыкка дингә ирек биргәч, монда ничек дип әйтик, бу фитнәләр әллә ни кабып китми. Һәм менә шушы тәэсирдән, шушы опыттан дип чыгып, 1788 елда инде менә шушы организация Оешма була. Әйе, монда сез сәяси дигән сүзне әйтегез. Айдар, ничек беләсез, менә дини оешмалар шуннан да элегелектән илебездә сәяси көчкә һәм зур сәяси көчкә ия булганмы? Ну, шыннан да, әгәр дә менә тарих буенча карасак, диния нәзәрәте, беренче диния нәзәрәте, ул шыннан да аның сәяси көче бик зур була. Ни өчен? Чөнки ул беренчеләрдән булып, менә иң беренче оешма мөселманнарның официаль рәвештә аларның мохтаҗлыкларын күрсәтүче оешма булып тора. Ул инде дәүләт ягыннан да һәм инде мөселманнар ягыннан да бик зур плюс була. Ни өчен? Чөнки ул аңа кадәр бит мөселманнар теге официаль рәвештә дәүләт тарафыннан ничектер теге кабул ителмәгән булалар. Бу инде оешма барлыкка килү аларның мөселманнарның инде татарларның статусын күрсәтә. Һәм инде икенче чиратта ул инде менә үзенә ниндидер менә сәяси яктан теге привилегиялар, русча әйткәндә, ала. Бу әлбәттә Зур көчкә ия була дигән сүз инде. Уфага сүз бирик, Альфред әфәнде. Шуннан да тарихны төрлечә карыйлар бит инде. Менә әлеге мәсьәлә буенча һәм әлеге безнең диния нәзарәте буенча Уфада нинди мәгълүматлар бар һәм тарихка шуннан да мөнәсәбәт һәм аерым алганда бу фактларны өйрәнү эшчәнлеге ничек көйләнгән? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инде Уфада дисәк, әлбәттә бу Оренбур дини оешманың инде бүген дәвамы бар. Уфа шәһәрендә үзәк диния назараты, ул менә Екатерина заманында төзелгән диния назаратының дәвамчысы, һәм инде менә 40 ел, быел үткән елны 40 ел бу мөфти вазифасын Талгат Сафа Таҗетдин дәвам итә бу эшне. Һәм инде әйтәсем килә, әлбәттә факторлар, тышкы факторлар да булгандыр, ләкин әйтергә кирәк, төп мәсьәлә ул иштәге Русия факторы булгандыр ул вакытта, чөнки менә Башкортстанның милли герое да Салават Юлаев, Пугачев күтәрелеше, алар барысы аларның шаукымы белән беренче тапкыр Коръән да басыла, Казанда мәчетләр дә төзелә, һәм инде менә диния назаратның барлыкка килүе шуның белән бәйле иң беренче фактор. Әлбәттә, ул Уфа да урнашса да, ул менә әйтеп кителде, Уфа губернасы, Оренбур губернасы территориясына кергәч, инде аның исеме Оренбур йөрткән, ләкин урыны Уфада булган. Әлбәттә, беренче вакытта аның нигезләмәләре, башка составы язылып бетсә дә, аның җиренә җиткереп бетелмәгәндер. Чөнки Уфадагы менә тарихи җәми мәчетебез дә ул 1830 елны гына төзелеш ала, һәм инде менә озак еллар диния назаратның урыны ул мөфтинең йорты булган, хәтта менә казыйлар булып Казан татарларының сайлаганнар. Менә кайберәүләрнең истәлекләре дә бар, хәтта Уфада җомга намазлары да үткәрелмәгән, чөнки мөселманнар әз булган, мөфти һәм берничә казый, хәтта җомга намазын үткәрергә дә халык кеше җитмәгән, димәк. Бүгенге көндә үзәк диния назараты Русиядә иң зур диния назаратларның берсе, һәм инде без беләбез, күпчелек дин әһелләре, бүген Русиядә башка мөфтиятләрдәге булганнары да, алар барысы да заманында шул менә үзәк диния назаратыннан чыкканнар, һәм инде Талгат хәзрәтнең шәкертләре дә күбесе. Әйе, яңадан без менә бу башлангычларга күчигәле диния назараты турында Наил әфәнде. Кемнәр идарә иткән, структурасы гомумән нинди булган? Ул бит әле беренче дип әйтәбез рәсми, ләкин монда бит әле җитәкчелектән дә күп әйбер торган. Аның структурасы бик гади булган, чөнки алар теге
Төркиядән алганнар теге мисал өчен, һәм дә ул структурада шул башлыкта инде муфти булган. Ул да булса инде ул Диния назаратның рәисе һәм 3 казый сайланган. Алар казыйлар сайланалар шулай ук әйткәннәр инде Казан татарларыннан. Чөнки ни өчен Казан татарларыннан теге үтергеч буларак Казан татарлары күп эшләр башкарганнар ул заманда. Һәм дә теге Екатеринага, аннан соң башка патшаларга күп хатлар язалар. Шуңа күрә аларның теге ничек фикерләрен аларның фикерләргә карап, аларга зур теге игътибар зур булган ул заманда. Арткан инде. Арткан һәм шул структурага аларны керткәннәр дә шуңа күрә. Һәм ниндирәк үзгәрешләр булган икән? Юсуф әфәнде, менә бу оешканнан соң, менә чыннан да дини өлкә дип әйтик, ислам дөньясында алга китүме һәм гомумән кемнәр аларга мөрәҗәгать иткән, ниндирәк эшчәнлек башлана шул чорлардан соң? Менә шушы беренче указда анда инде дини назаратына фақат булачак муллалардан, руханилардан имтихан алу гына бурыч йөкләнә. Чөнки бу вакытта һәр мәхәлләдә рухани була. Һәм инде алар беркемгә дә буйсынмыйча шушы халык белән генә яшиләр, аралашып яшиләр. Менә шушы эшне бер 15 елда башкарып чыкканнан соң, ул вакыттагы дәүләт һәм дин мөнәсәбәтләре буенча караганда, гаилә мөнәсәбәтләре дин карамагында була. Ягъни никахлар уку, үлем китем, шулай ук инде акрынлап мирас бүлү мәсьәләләре дә шәригать буенча шушы мәхкәмә шәригать дин назаратына бирелә. Ул да түгел муллалар артыннан күзәтү итү турында, муллаларга 1829 елда метриккә кадәр алып бару. Икенче төрле менә муллаларны бүгенге авыл советлары кебек теге бөтен актлар гражданское состояние дип әйтәбез инде без, граждан актларын теркәп баручы, шуның буенча справкалар бирүче, шундый административ функцияларны үти торган бер оешмага әйләнә. Инде ул метрикаларның икенче экземплярлары мәхкәмәгә шәргә сакланып, ул инде алар буенча нотариаль контора кебек кирәкле справкаларны бирә башлый. Демәк, назаратны яңа дәрәҗәгә күтәргәннәр булып чыга инде монда. Һәм ул шулай ук чыннан да яңа хәзер ниндидер вазифалар башкара дип әйттек, административ эшләр. Ә менә чыннан да ниндирәк үзгәрешләр булган монда инде җәмгыять арасында да әлеге дини назаратын оешканнан соң, бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяны ноктасы тапшыруы. Без бүген халык саны исәпкә алуга багышланган тапшырулар сериясен дәвам иттерәбез һәм Оренбург мөселман диния нәзарәте турында сөйләшәбез. Рекламага киткәнче инде менә ни өчен Уфада оешканы һәм ни өчен монда сәяси көчләр зур булуы хакында әйтә башлаган. Гайрат әфәнде, әгәр дә без монда халыкны алсак, ниндирәк үзгәрешләр башланды? Чыннан да дингә карата мөнәсәбәт үзгәрдеме? Дин юнәлешендә монда бит инде әйттеләр, башка эшләрендә башкардылар дип. Ләкин җәмгыятьтәге үзгәрешләр турында да ишетәсе иде. Җәмгыятьтәге үзгәрешләргә килгәндә әйтергә кирәк, менә икенче сугыш башлангач, мөселманнар инде тынычланып кала. Икенче сугыш ул 1787 елны башланып китә, 1791дә бетә. Менә шушы чорларда инде мөселманнар әзрәк тынычланып кала һәм әйтергә кирәк, 19 гасырда мөселманнар арасында зур фитнәләр бүтән булмый. Тагын бер кызык нәрсә бар, 1917 елны февраль революциясеннән соң безнең мөселманнар югалып кала. Җомга көндә кем исеменә хутба укырга икән дип. Патша юк, патша Гали җәнаплары Николай II юк. Халиф исемен әйтә алмыйлар, чөнки Госман Төркиясе белән сугыш бара, беренче дөнья сугышы, һәм шунда нәзрәк аптырашка калалар, һәм шул диния нәзарәтеннән, һәм безнең интеллигенция арасыннан әлбәттә аңлатма килә башлый. 19 гасырга килгәндә, әлбәттә менә шушы диния нәзарәте ярдәмендә әйтеп китләр инде самоуправление формасы кira башлый. Чөнки мөселманнар үзләре менә теге гражданлык актларына гына түгел, анда гаилә сорауларын үзләре хәл итә.
милек сұрауларын үзләре Төркия буда төрледән төрле, һәм тагын әйтергә кирәк, алар даже кечкенә зур гына булмаган уголовный эшләрендә үзләре карый торган булган. Хәтта шуңа кадәр бар. Шуңа кадәр булган, чөнки монда без карасак, ассоциацияне ничек дип карасак, монда Төркиядәге милләтләр оешмалары чыккан була 15-нче гасырда. Мәхмәт Фатих вакытында анда 3 милләт оеша. Яисә конфессиональ оешмалар, автономия саналай ул. Экстерриториаль автономия анда Руми милләте, яисә православлар, Константинополь патриархы белән Яһуди милләте һәм Әрмәни милләте. Безнең патша җәнәпләре Екатерина II зур әллә нәрсәгә уйлап чыгармый, шуның бер өлешен алып, как раз менә шу дини нәзариятне кертә. Әмма дини нәзарәтләрнең артып китүе һәм аннары менә шуннан башлангыч алып рәсми төсмер алулар Айдар, ничек уйлыйсың, чыннан да исламга карата, дингә карата мөнәсәбәтне үзгәртергә сәләтле булдымы икән ул вакытларда? Ну, монда дөресен әйткәндә, бу кыенрак сорау инде. Әгәр дә карасак, хәзерге чорны монда теге дини элек бит андый теге дини нәзарәтләре күп булмаган. Хәзер инде, әгәр дә Россия буенча карасак, 80-гә якын дини нәзарәте бар, әйме? Һәм инде һәрберсенең үзенең кануннары, үзенең, организацион яктан дип алырга була инде, әйме? Ислам буенча караганда, әгәр дә ислам буенча карасак, ул инде безнең ислам кануннары алар үзгәрмиләр, алар бер төрле калалар. Ләкин инде монда менә бу организацион якка карасак, монда төрле карашлар булырга мөмкин. Мәсәлән, шулай ук яңа чорда. Шуңа күрә, элекеге инде вакыттан карасак, ул дини нәзарәте инде күп кенә функцияларын менә монда әйтеп кителде, Илдус абый да әйтте, шактый гына функцияларны үз иченә алган, шулай ук менә мәсәлән мәхкәмә функцияларын, аны бит башка судлар, шулык судлар аны бит кабул иткәннәр. То есть исполнение решения дип әйтелә бит инде русча әйткәндә. Алар аны үтәгәннәр, нинди канун чыгарганнар, казыйлар мәсәлән. Алар аны шул рәвештә үтәгәннәр. Менә шуңа күрә әйтәм, игътибар димәк арткан һәм аның дәрәҗәсе дә күтәрелә дигән сүз бит инде. Моңа кадәр булмаганда, аннары оешып, аның тирәсендә шулай ук инде зур йогынтысы сизелгәндер. Наил әфәнде, менә шулай ук аның тарихи аспектына билгеләп үтергә иде. Менә еллар узганнан соң да хәзер аның чыннан да ниндидер яңа бер чорны һәм яңа бер битне ачып җибәрде дип әйтеп буламы аның оешканы? Була, чөнки менә бу дини нәзарәте барлыкка килгәч, аны да әйтәсем килә. Беренчедән, алар тәҗрибә туплаганнар инде. Беренчедән, шуңа күрә теге вазифалар күбәя барган. Теге аннары менә җәмгыятьтә сорагансыз, нинди үзгәрешләр? Минемчә, иң төп үзгәреш милләтебез инде, безнең мөселман милләтебез, ул уйша башлый. Менә дини нәзарәте белән теге дини нәзарәте барлыкка килгәч, аларның теге статуслары арта бара. Алар күрә башлыйлар. Алар белән теге патша хөкүмәте ничектер санаша башлый. Аларның тавышларын теге ихтиҗларга ничектер игътибар арта. Шуңа күрә беренчедән барлыкка килә теге ничек әйтергә, мәгариф системасы. Ул бит юк. Мәсәлән, ул 18-нче гасырда барлыкка килә, но оешылып бетә ул 19-нче гасырда гына. Һәм дә шул хәтле оешылып бетә, чөнки аннарысын теге сораулар туа башлый. Кемгә теге аларны мәгариф системасын тартып алалар мөселманнардан. Чөнки көчәеп баргач, көче булгач, аларның теге мөселманнарның дәрәҗәләре теге үсә бара. Һәм алар шуннан курыкканнардыр да инде, шуннан да җитәкчелек. Бер яклап шулайдыр инде. Мәгариф турында әйттек, нәкъ менә Илдус әфәнде килешәме икән, Шишмә башы һәм аның ничектер яңа дәрәҗәгә күчүе шуңа бәйле дип килешәсез. Аның яңа дәрәҗәгә күчүе Мәдияр Солтанов исеме белән бәйле. Ул 1990 елда казыйларны үзе билгеләп кую хукукын ала.
Һәм аны инде эчке эшләр министры раслый торган була. Һәм акрын гына Уфага җәдидче моллаларын чакыра. Ризатны Фәхретдин килә 91 елда. Аннан соң инде беркадәр эшләп ала Габдраш Ибраһимов, Хәсән Гатагабашы килә. Һәм алар менә 1898 елда милләт күләм җыен үткәреп, 30лап кеше байларны, зыялыларны чакырып, якын киләчәктә телебезне, уку асбапларын һәм китапларны чыгару буенча реформа планын сөйләр. 4 еллык җәйт мәктәбенә 10 дәреслек эшләүне бүлеп бирәләр. Һәм инде шушыннан башлап, менә шушы җылыштан башлап, беренче тапкыр милләт күләм бездә бит инде ул вакытта әле модернистик җәмгыятьне берләштерә торган институтлар булмаган. Партиялар 5нче партия инде 5 елда гына оешып китә. Менә шушы функцияны Диния нәзарәте үз кулына ала. Һәм шуннан да бу эш башлангач, әйтик инде 99 елдан башлап, анда Каргалыда махсус җәйтчеләр өчен җәдид укытучы әзерләү өчен курслар ачыла. Китапларны гади татар телендә яза башлыйлар. Анда мәсәлән грамматика, синтаксис, орфография буенча дәресләр эшләү карала. Әхлак фәннәре буенча, геометрия буенча, география буенча, төрки тарих буенча һәр кешене бүлеп куйган булалар. Ләкин бу оешма эшләп китә алмый. Ләкин шушы да башланган фикер ул тагын үсә. Анда бит инде мәсәлән мулланың указы булган чиракта гына ул мәктәп ачып укыталган. Җәйт мәктәпләр ача башлагач проблема килеп чыккан. Килгән байлар мәктәп төзеп биргәннәр, укытучы тапканнар, ләкин аның хукукы булмаган. Менә Мөхәммәд Ярсултанов шушы кануннарның төгәл булмавыннан файдаланып, шундый килгән яшьләргә гариза нигезендә имтихан алып, аларга мөгаллим я мөдәррис дигән шәһәрнамә биргән. Шушы хукукы документ белән алар менә ил күләмендә җәйт мәктәпләр ачып, яңарышны башлап җибәргәннәр. Менә бит моның файдасы шунда да димәк күренәдер. Әйе, безнең кызганыч әле ни күп вакыт калмады. Без Уфага да сүз бирик әле. Альфред әфәнде, менә бүген бу темага, безнең тапшыруда күтәрелгән мәсьәләләргә мөрәҗәгать итәләрме? Һәм гомумән сездә бу тарихи фактлар дип әйтик, бу тарихи вакыйгаларга нинди әһәмият бирелә? Әлбәттә, Уфаның менә бүгенге көндә Россиядә ислам үзәге булуына, әлбәттә, диния назаратының оештырылуы һәм анда Уфада булуының бәйләнеше әлбәттә бар. Инде менә әйтелеп китте, чыннан да Уфа инде 100 ел электә, 150 ел электә укыту, дини укыту буенча да галия мәдрәсәләре һәм башкалары ул инде Уфага бик зур тарих йөргән һәм инде менә Уфа элекке бәләкәй генә был бер уезд шәһәреннән әлбәттә менә диния назаратның булуы да шундый мусульман үзәгенә әйләнүе һәм бүгенге көнгә хәтле аның мусульман үзәге булып саклануына бик зур көчле фактор әлбәттә диния назаратның Уфада булуына. Әйе, Айрат әфәнде, нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу нәзарәтнең дини тормыштагы ролен билгеләүдә нәрсә таян нуктасы булырга мөмкин? Ну, беренчедән мөселманнарны җыйган, мөселманнарны аларга хәл биреп торган, аларга кадрлар әзерләгән, аларга идеологик яктан да, методологик яктан да ярдәм итеп торган. Һәм шуңа әйтик, 1917 елга хәтле вакыйгаларда да диния нәзарәтенең урыны бик зур булып торган инде. Һәм мондый хәлиткеч вакыйгалар чыннан да тарихыбызда бик күп, тарихыбызны өйрәник, үткәнебезне белик дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.